Selam dostlar. Bir saat davamında bardıq məşəqqətlərdən unutub, biraz yol itib alıyıq hələ. Sizin bilən min, Beluz Habib Rahmanov. Күз açıb yumğançı bir atla uzub da getdi. Bizning hit paradda yarış devam etdi. Onun başqarışı eng yaxşısı bulu üçün tırışa. Dostlar, jarışçılarının yazmışın siz hal etəsiz. Özünüzə aşağınları üçün tavuş verirgə unutmağız. Tapşırı davamında ekranda QR kodlar peyda olacaq. Şular aşağı uzub, tavuş verir tərtibi bilən tanışa olasız. Hit paradda qatnaşışı jarışçılar turunda qızıqlı məlumat yığını devam etəriz. Bugünkü temamız da bik qızıqlı. Sənğət ülkəsini saylamasağız, nindi hünər iyəsi bulur idiniz. Başqarışılarga şunday sırau bildik. Әйдәгез тизрәк җавапларны тыңлыйк әле. Sorular olsun күңелдә, моң чишмәсе булып түгелсен, назлардан ягымлы сүзләрдән кителгән йөрәкләр терәсен, белер идек микән кадерен, тормышыбыз булса бик җиңел, яшик әле күреп рәхәтен, бу дөнья бит Turbolsun эшләр эшебез, изге ниятләргә тырышсын, ömürнең бер малы юлларын, бәхеттә шатлыкта үтәсен, белер идек микән кадерен, тормышыбыз булса бик җиңел, яшик әле күреп рәхәтен, бу дөнья бит bu dünya bir iki tügen.
безгә якын сөю бүләк иткән мәхәббәтле язлар дигән шушы икән синең кайда син шуны мин яшьлегенең тоннары язга тиң сине кайда син шуны да мин яшьлегенең тоннары язга тиң Günler miken, tünler miken Janna nurun sipken Әллә ваймы йолдызлардан Бәхет сүзен шиккен Безнең җәйләр җиткән Шатлык хисе балкый йөзедән Хисләреңне аңлыйм беләм Ярты сүздән Сине кайда син шуны мин яшьлегенең тоннары язга тиң сине кайда син шуны да мин яшьлегенең тоннары язга тиң яшьлегенең тоннары язга тиң син кайда Йөрәк бергә типсә бәхет өчен шул җитә Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә Ләкин яралама гына яндырма йөрәгемне Белерсең әле аңларсың Минем дә кирәгемне Ләкин яралама гына яндырма йөрәгемне Белерсең әле аңларсың Минем дә кирәгемне Әгәр ярату булмаса мәхәббәт ерак китә Бер-береңнән аерылу күңелләрне ут итә Ләкин яралама гына
аңларсың минем дә кирәгемне. Әлі хатлар да язды ма? Шулай әйттеме ни? Yok, olay yaramaydı. Ahmaklık bu, ipteşler. Да. Min bulay, işlemez idim. Nerede bu? Söz yok. Gittin. Oynamağız. Anın jilleri isteyindi. Yigitler, яңа товар келді. Әйдәгіз, жиынығыз, кеттік. Hoşlaşmay, aralarını özlesin. Sizmisin meni canımını, bir yalgızın itesin. Yollarında girde bulma, bir tüzer ele canım. Yüreğine, yüreğine, kağılma min tutağın. Yollarında girde bulma, zerele canım, yüreğine, yüreğine, kağılma min tutağın. No, bizden tovar hazır mı? Düzelmeslik yara bulup kalasın köngülümde. Anlatırmın lakin bari bir görürsün tışlarımı. Yollarında girde bulma, bir tüzer ele canım. Yüreğine, yüreğine, kağılma min tutağın. Yollarında girde bulma, bir
Яшисе бар бит әле безнең, яшәүнең сиренә төшенеп, килер көнгә зур өмет баглап, яшәүгә юл куймый көрсенеп. Яшисе бит килә яшисе, юлыкмый юлларда киртәгә, оң булып бүгенге көнебез, яхшырак иттереп иртәгә. Яшиселәр килә яшисе, салмыйча бер кемгә авырлык. Я Раббым көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшиселәр килә яшисе, салмыйча бер кемгә авырлык. Я Раббым көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшисе бик килә яшисе, кимсетмичә генә бер кемене, үтелгән узган көннәр өчен шатланырлык булсын бер көнне. Киләле, килә җирдәге иң озын юлларны үтәсен, тәм табып, ям табып тормыштан югары үрләргә җитәсен. Яшиселәр килә яшисе, салмыйча бер кемгә авырлык. Я Раббым көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшиселәр килә яшисе, салмыйча бер кемгә авырлык. Я Раббым көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшиселәр килә яшисе, салмыйча бер кемгә авырлык. Я Раббым көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшиселәр килә яшисе, салмыйча бер кемгә авырлык. Я Раббым көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Кайчакта бу җирдә туңасың эшисең, мәхәббәт өчен дип янасың яшисең. Сәбәпсез елмаю гынахма түгеллә, йөрәктән бары тик ярату түгеллә. Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле. Уйларың, хыялың яп-якты булганда, юлларың уң булыр, күмелмәс томанга. Син салган эзләрдә бакчалар үссеннәр, үзеңне яратып чын кеше дисеннәр. Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең
Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле. Яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар, үзеңнең кулыңда узасы язмышлар. Елмаю кешенең тылсымлы бер мәле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле, әйләнә тирәңнең кояшы бул әле. Төшләремдә балачакка кайттым, агач атыны җигеп бер мәлгә. Дус ишләрем белән җилләр куып йөргән, тирән хатирәләр күңелдә. Кайда икән яланая шәхсында йөргән юлларым, кайда калды жанна якын бергә уйнап үскән дусларым. Кайда икән яланая шәхсында йөргән юлларым, кайда калды минем жанна якын бергә уйнап үскән дусларым. Анда әбәкле кырсуганы ашап көтә идек, безгә рәхәт иде шул хәтле. Кайда икән яланая шәхсында йөргән юлларым, кайда калды минем жанна якын бергә уйнап үскән дусларым. Кайда икән яланая шәхсында йөргән юлларым, кайда калды минем жанна якын бергә уйнап үскән дусларым. Кайда икән яланая шәхсында йөргән юлларым, кайда калды минем
Тапшыруыбызны Рамилә һәм Рамил Хайретдиновлар дәвам итә. Аларның икесенең дә иҗаттан кала тормышта башка һөнәрләре бар. Рамил газ өлкәсендә хезмәт куйса, Рамилә хисапчы булып эшли. Җырлы гаилә өчен иҗат рухи азык булып тора. Гел җырлап кына йөрсәк, бәлки иҗат үсеше өчен яхшы булыр иде. Әмма без үзебезнең һөнәрләрне бик яратабыз һәм безгә аларны иҗат белән бергә алып бару уңайлырак, дип уртаклашты Хайретдиновлар. Безнең хит-парадта җырлы гаилә «Мин бәхетле» клибы белән катнаша. Сүз уңаеннан бу клипта сез Рамилә һәм Рамилне төрле һөнәрләрдә дә күрә аласыз. Игътибар экранга. Бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр Җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен. Син минекә минем бәхетемсин, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен.
баш кіреш өмір сынау біз бит яшәргә тиеш кабул итәргә сынауларны ничек бар шулай килеш бирешмәскә җиңелмәскә көчле сабыр булырга яшә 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 бердә туктамыйча бирешмәскә җиңелмәскә көчле сабыр булырга яшә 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 бердә туктамыйча яшә сандырып санаганда да үзең булып калырга күз яшеңне күрсәтмичә бары алга барырга бирешмәскә җиңелмәскә көчле сабыр булырга яшә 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 бердә туктамыйча бирешмәскә җиңелмәскә көчле сабыр булырга яшә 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 бердә туктамыйча яшә бирешмәскә җиңелмәскә көчле сабыр булырга яшә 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 бердә туктамыйча бирешмәскә җиңелмәскә көчле сабыр булырга яшә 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 бердә туктамыйча яшә тормышыбыз булса бик җиңел яшик әле күреп рәхәтен бу дөнья бит бик түгел Синең кайда син шуны мин яшьлегенең тоннары язга тиң Ләкин яралама гына яндырма йөрәгемне белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне юлларында киртә булма бер түзәр әле җаным йөрәгеңә кагылма минде тагын юлларында киртә булма бер түзәр әле җаным йөрәгеңә кагылма минде тагын яшиселәр килә яшисен салмыйча бер кемгә авырлык я Раббым көчләр бирсәң иде шулай яши алырлык яхшылык җиңгәндә үзгәрә тормышлар үзеңнең кулыңда узасы язмышлар елмаю кешенең тылсымлы бер мәле
üşütürler Oylı tünler Min yaradan sine bilmesin Min bəxtli eytirlərə qurqan Bəxtime küslər bilmesin Erişemezke, jеңілемezke Güçlü sabır bularga Yaşa, yaşa, yaşa Birde to'xtamaycha Yaşa Serlenip yazgan ıştan Koyunuma kısıp seni süyer bulam Yüreğim kökten hıyallanıp sinle uydan Akar bulup konuymalı uşlarıma Boran bulup koluymalı kışağıma Bitlerinden ubimele kilip konup Ağartım min bar dünyangni akka kömür Akar bulup konuymalı uşlarıma Boran bulup koluymalı kışağıma Bitlerinden ubimele kilip konup Ağartım min bar dünyangni akka kömür Kayınlarım oturay ko'k nazıdan ayım Merhabetinin jılısından rehet duyum Minde sina bulak gitem yüreğimini Anla indi seni gene sigenimini Akkar bulup konuymalı uçlarına Boran bulup oluymalı kışağıma Bitlerinden ubimeli gilip konup Ağartım min bardım yanı akka kömür Akkar bulup konuymalı uçlarına Boran bulup oluymalı kışağıma Bitlerinden ubimeli gilip konup Ağartım min bardım yanı akka kömür Ayınlarıma jiller yalğış kalsa da Davaları inlerine sarılsa da Kar boranı koyunlarını yatka birmez Minim kebek seni şaşıp bir kimsimez Konuymalı uçlarına Boran bulup oluymalı kışağıma Bitlerinden ubimeli gidip konup Ağartım min bardım yanı akka kömür Akkar bulup konuymalı uçlarına Boran bulup oluymalı kışağıma Bitlerinden ubimeli gidip konup Ağartım min bardım yanı akka kömür Bitlerinden ubimeli gidip konup Ağartım min bardım yanı akka kömür Менә дуслар, 1 сәгать вакыт сизелмичә дә узып та китте.
Бүген башкаручыларны башка һөнәр ияләре дип күз алдына китердек. Кемдер янгын сөндерүче, икенчесе прокурор, башкалары эшмәкәр була алыр иде. Әмма алар иҗатта. Һәрберсенә матур җырлар һәм күп тыңлаучылар телибез. Бүген мин Гөлүс Хәбибрахманов алып бардым. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар.